إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد الله تعالى غايلانın أهميتن күрсәтте һәм гаилә корырга кушты. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте Рум сүрәсенең 21-нче аятында: "Ва мин аятихи ан халака лакум мин анфусикум азваджа литаскуну илейха ва джа'аля байнакум маваддатан ва рахма инна фи залика лааятин лиқауми ятафаккарун." Аллаһның кудрәтенә дәлил булып тора. Ул Аллаһ сезнең өчен үзегездән хатыннар яралтты. Ул хатыннарда тынычлык, илфат табыр өчен һәм ир белән хатын арасында дуслык һәм мәрхәмәтлек кылды. Әлбәттә, бу эшләрдә фикерли белгән кешеләр өчен гыйбрәт бардыр. Ягъни Аллаһ Тәгалә булай гына уен көлке өчен генә безне хатын-кызлар, ирләр бар итмәде. Моның бер максаты бар. Һәм ул максаттан булып тора гаилә кыру. Гаилә кыру. Литаскуну илейха диде Аллаһ Тәгалә, хатыннарыгызда тынычлык табыр өчен. Һәм сезнең шуның өчен безнең арабызда, ирләр белән хатын арасында дуслык һәм мәрхәмәтлек кылды ди Аллаһ Тәгалә. Шулай Аллаһ Тәгалә аңлатты, гаилә кыру ул безнең уммәттәге сөннәт кенә түгел, ул бүтән уммәтләрдә дә булды. Ва лaqad арсална русулан мин qablika ва джа'ална лахум азваджа ва зуррия. Синнән электә расуллар җибәрдек ва аларга хатыннар һәм балалар бирдек ди. Ягъни һәрбер пәйгамбәр, һәрбер илче алар гаилә кырдылар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, һәм бу хадис Тирмизи җыентыгында килә, ан Аби Айюб исемле сахабадан, Аллаһ аннан разый булсын, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Арбаун мин сунанил мурсалин." Эш гамәл мурсалиннәрнең сөннәтеннән, ягъни пәйгамбәрләрнең сөннәтеннән булып тора. Аль-хая, уялу. Ва та'аттур, хуш буйлы майлар белән сибену. Ва сивак, теш чистарту. Ва никах, һәм никахлашу. Гаилә кыру. Һәм кашан кеше никахлаша, кашан ир белән хатын, кыз бергә яшәргә телиләр, алар договор төзиләр, килешмә төзиләр, һәм бер-берсенә ант бирәләр. Ягъни бу килешү ант кебек була. Аллаһ Тәгалә әйтә Ниса сүрәсенең 21-нче аятында: "Ва кайфа та'хузунаху ва кад афда ба'дукум иля ба'д ва ахадна минкум мисакан гализа." Аллаһ Тәгалә әйтә, талак кылган хатыннарыгыздан үзегез биргән мәхерне ничек оялмыйча, Аллаһудан куркмыйча кире аларсыз. Дөреслектә бер-берегезгә кушылдыгыз. Яни сез
моңар кадәр бер-берегез белән яшәргә теләдегез, теләгегезне белдерттегез һәм договор, килешмә төзедегез. Һәм ул хатыннар никах вакытында сездән авыр ант килешү алдылар. Ягъни бу килешүне Аллаһ Тәгалә авыр ант килешү, авыр килешү дип атады. Ягъни бу мәсьәлә бик җитди, бу мәсьәлә бик җиңел түгел. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте: «Я әйюһән-нас, и кешеләр, иттақу раббакум». Сезне бер ата-анадан яратучы Аллаһуга тақвалы булыгыз. Ул Адәмнең үзеннән хатын яратты ва икесеннән күп ирләр һәм күп хатыннар дөньяга чәчте. Яна Аллаһуга тақвалык кылыгыз. Ул Аллаһ исеме белән бер-берегездән сорыйсыз ва туганнар хакын бозудан сакланыгыз. Ягъни кашан ике кеше кушыла, туганлык килеп чыга. Һәм Аллаһ Тәгалә башта әйтә, ул сезне ир белән хатын бар итте. Аннары соң аятны тамамлый һәм әйтә, туганнар хакын бозудан сакланыгыз ди. Чөнки бу килешүдә туганлык килеп чыкты. Әгәр дә кешеләр таралалар, балалар хәзерге вакыйгада балалар тәрбиясез калалар. Бер ата-ананың тәрбиясе булмый. Яки әтинең тәрбиясе булмый, яки әнинең тәрбиясе булмый. Яки әтинең туганнары онытыла, яки әнинең туганнары онытыла. Бу гынах. Әти әни үз туганнарын өйрәтергә тиеш балаларына. Менә бу синең апаң, бу синең абыең дип. Бу әти өстендә ваҗиб булып тора, фарыз булып тора туганнарны өйрәтү. Чөнки туганнарны өйрәтмичә туганнарның хакын үтәп булмый. Туганнарыңны өйрәтеп кенә туганнар хакын үтәп була. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтте, менә кашан бу килешү төзелде, һәм алар бер-берсеннән авыр ант алдылар, хакларны үтибез дип. Без бер-беребезнең хакларыбызны үтибез дип ант алдык. Килешү төзелгәч тә һәрберсенең хаклары килеп чыкты. Моның турында Аллаһ Тәгалә әйтә, хатыннарның ирләре өстендә хаклары бар. Ирләрнең хатыннары өстендә хаклары булган кебек. Һәм ир һәм хатын бер-берсен хөрмәтләп һәм хакларын үтәп Аллаһ кушканча яшәргә бурычлы булалар. Килешү төзегәч тә, никах укылгач тә, менә бу хаклар килеп чыга һәм һәрберебез бу хакларны үтәргә ант бирәбез, сүз белән әйтмәсәк тә, менә бу килешү антны аңлата. Мисак гализ, авыр килешү. Һәм без бу килешү белән хакларыбызны сорыйбыз дип әйтмибез, хакларыбызны үтибез дип әйтәбез. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу хадис Бухари һәм Муслим җыентыгында килә: "Куллукум ра'ин ва куллукум мас'улун ан ра'iyyatihi." Һәрберегез көтүче. Һәрберегез көтүче. Ягъни һәрберегез мас'ул, соралачак үзенең вазифалары турында. Ал-имаму ра'ин ва мас'улун ан ра'iyyatihi. Имам һәм мисаллар китерә башлады Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәм әйтте, имам ул көтүче, аның вазифасы бар, һәм ул шул вазифасы хакында соралачак. Ва раҗул ра'ин, һәм иратта көтүче гаиләсендә диде. Һәм иратта гаиләсендә көтүче була. Ку анфусакум ва ахликум нара. Үзегезне һәм гаиләгезне уттан саклагыз. Ва хуа мас'улун ан ра'iyyatihi.
һәм ул соралачак гаиләсе өчен. Хакларын үтәдеме, юкмы? وَالْمَرْأَةُ رَاعِيَةٌ فِي بَيْتِ زَوْجِهَا. Һәм хатын кыз да көтүче. Ул да соралачак иренең ие хакында. وَالْخَادِمُ رَاعٍ فِي مَالِ سَيِّدِهِ وَمَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ. Һәм хезмәтче дә үзенең хуҗасының малында көтүче булып тора. Һәм ул моның хакында соралачак. Яни Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям аңлатты һәм әйтте: "Куллукум раин", һәрберебез берәр нәрсә өчен соралачакбыз. Һәрберебезнең вазифалары бар. Һәрберебезнең өстебездә бүтән кешеләрнең хакы тора. Һәм ул хаклар өчен без соралачакбыз. Һәм шуңар бу хакларны үтәгәндә катылык белән үтәмәскә кирәк. Катылык белән караламаска кирәк. Бәлки йомшаклык кертергә кирәк мөгамәләткә. Аишәдән тапшырыла, Аллаһ аннан разый булсын, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Я Аллаһ, ман валия мин амри уммати шай'ан фашаққа алейхим фашқуқ алейхи." Әгәр дә бер кеше умматымнан үз өстенә вазифа алса, һәм катылык күрсәтсә, йомшак булмаса мөгамәләдә, җиңел булмаса мөгамәләдә, аңа авырайт диде. Аңа авыр кыл гамәлен диде. "Ва ман валия мин амри уммати шай'ан", әгәр дә берәр кеше үз өстенә вазифа алып йомшак булса диде, аңа йомшак бул ул кешегә диде. Яни без хакларыбызны үтәргә тиешбез, ләкин бүтән кеше безгә караганда хак үтәмәсә, без йомшак булырга тиешбез. Җиңел булырга тиешбез. Җиңел мөгамәләттә булырга тиешбез. Абу Дардадан тапшырыла, Аллаһ аннан разый булсын, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Ман у'тия хаззуху мин рифқи, фақад у'тия хаззаху мин аль-хайр." Кемгә йомшаклык өлеше бирелде, йомшаклыкның бер өлеше бирелде, аңа яхшылыкның бер өлеше бирелде. Хайр. "Ва ман харума хаззуху мин рифқ", кем махрум калды йомшак өлешеннән, йомшаклыкның өлешеннән, ул яхшылыктан махрум калды. Бу хадис Тирмизидә килә. Һәм яратуның, һәм дошманлыкның үз сәбәпләре бар. Яни бер нәрсә дә дөньяда сәбәпсез була алмый. Мәхәббәткә ниндидер сәбәпләр илтә, һәм дошманлыкка ниндидер сәбәпләр илтә. Ләкин һәм шуңар күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, аңлатты: әгәр дә кешедән ниндидер авыр сүз, авыр мөгамәлә, син яратмаган ниндидер сүз, ниндидер мөгамәлә күрдең икән, моның сәбәпле аның яхшылыкларын онытма диде. Һәм әйтте: "Ла яфрак", икенче риваятта "Ла яфрук муъминун муъмина ин кариха минха хулукан радия минха ахар". Бер мусульман икенче мусульман хатын кызга карата, яни үзенең хатынына карата, муъмин кеше үзенең муъмина булган хатынына карата душманлы булмасын. Берәр нинди хылыгыннан разый булмаганда. Шул бер нәрсәдән разый булмаганда душманлыкка китермәсен. Әгәр дә ул бер хылыгыннан разый булмаса, бүтән хылыгыннан разый була. Чөнки алар нигәдер кушылдылар бит, нәрсәгәдер риза булдылар. Һәм аннан нәрсәдер яратмаганны күрсә, бу яратмаганны күргәне өчен дошманлы булмасын диде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Бәлки исенә төшерсен. Исенә әгәр дә берәр нәрсә авыр сүз күрдең, авыр мөгамәлә күрдең икән, исеңә төшер
аның яхшылыкларын. Аңның сиңа карата булган яхшылыкларны исеңә төшер дип Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм бу гаиләнең мәхәббәтле булып калуларына бер сәбәп булып тора. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда да моның турында әйтте. Ва аширухунна бил ма'руф. Хатыннарыгыз белән мөгамәлә кылганда магруф белән, яхшылык белән мөгамәлә кылыгыз. Бу иратларга әйтелсә дә, бу хатын-кызларга да әйтелә. Фаин карихтумухунна, гәршә аларны бик яратмасагыз да, ниндидер холык өчен, бәлки Аллаһ сез яратмаган нәрсәдә күп яхшылык кылачак. Менә ниндидер ягы кеше ул тулысынча яхшы була алмый. Ул шуның өчен кеше. Әгәр дә ничек Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям янына сахабалар килгәннәр иде, һәм әйттеләр, без синең белән утырганда җәннәтне һәм җәһәннәмне күзебез белән күргән сыман булабыз. Ягъни начар гамәле, гынахлар турында бер дә уйламыйбыз. Аллаһ Тәгалә турында гына уйлыйбыз. Ләкин аннарысын өйләребезгә кайтабыз, эшләр эшлибез. Һәм онытабыз. Күп нәрсәне онытабыз. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, әгәр дә сез минем янымда булган хәлдә гел булган булсагыз, сезгә күктән фәрештәләр төшеп сәлам бирерләр иде. Һәм өйегезгә кунакка килерләр иде. Ләкин вагазгә үз сәгате, гамәлгә үз сәгате диде. Ягъни кеше бер хәлдә була алмый, чөнки ул кеше, аның кимчелекләре бар. Һәм кеше яхшы, бөтен хылыгы яхшы була алмый. Әйе, ул тырышырга тиеш, гомере буе төзәтергә үзен. Ләкин иң яхшы кешеләр, алар булдылар, һәм алар биттеләр, һәм бүтән килмәячәкләр, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, миннән соң пәйгамбәр юк диде. Миннән соң пәйгамбәрләр юк диде, һәм ул соңгы пәйгамбәр булды, һәм иң яхшы кешеләр, кимчелексез кешеләр ул пәйгамбәрләр иде, һәм пәйгамбәрбездән соң пәйгамбәрләр юк, ягъни кимчелексез кешеләр юк. Һәм кимчелексез кешене табып булмый. Хәтта Абу Бәкрнең дәрәҗәсен беләбез исламда. Икенче кеше булып тора исламда Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямнан соң. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям аңа дуа өйрәтте. Аңа кадәр әйткән иде, дөнья җир өстендә пәйгамбәрләрдән соң иң яхшы кеше булып тора, җир өстеннән йөргән иң яхшы кеше булып тора Абу Бәкр диде. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям дуа өйрәтә һәм әйтә, намазыңда әйт: "Я Аллаһ Тәгалә, мин үземне күп рәнҗеттем гынахлар кылып, һәм син генә гынахларны гафу итәсең, минең гынахларымны гафу ит." Абу Бәкргә өйрәтә. Күбебез безнең әйтә, "Нигә намаз укымыйсың?" дип, минең күңелем чиста ди. Абу Бәкр иң яхшы кеше дөньяда, кимчелексез пәйгамбәрләрдән соң йөргән иң яхшы кеше. Һәм аңа Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям андый дуа өйрәтә, күңелен чистартсын өчен. Һәм Абу Бәкргә шундый дуалар өйрәткән булса, бүтән кешеләр, һәм Пәйгамбәрбез моның белән аңлатты, аның да кимчелекләре бар. Безнең дә кимчелекләрбез, кимчелексез кеше булмый. Шуңар Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва аширухунна бил ма'руф", бер-берегезгә яхшы мөгамәләттә булыгыз. Бәлки сез берәр нәрсәне яратмассыз, ниндидер хылыкны яратмассыз, ләкин моңар сабыр кылганыгыз өчен Аллаһ Тәгалә сезгә яхшылык белән алмаштырып бирәчәк. Бәлки Аллаһ Тәгалә сезгә шул сабырлык кылганыгыз өчен, менә шул кимчелеккә сабырлык кылганыгыз өчен, күз йомганыгыз өчен Аллаһ Тәгалә яджалаллаху фихи хайран касира, шул сабырлыгыз өчен күп яхшылык бирәчәк.
Һәм бу безгә кагыйдә булып тора. Бер-беребез белән муамалат кылганда йомшаклык булырга тиеш. Аңнау булырга тиеш. Һәм бер-беребезне фәрештә дип түгел, кеше дип танырга тиешбез. Һәрберебезнең кимчелекләре бар, һәрберебезнең яхшы яклары бар, һәм бер кимчелек өчен яхшы якларыбызны, бер-беребезнең яхшы якларны онытмаска тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны хадистә әйтте. Бер мөмин кеше үз хатынына дошман булмасын, бер яратмаган хылыгы өчен диде. Бәлки ул бер хылыкны яратмас, ләкин бүтәненнән разый булалар диде. Һәм инде безгә Аллаһ Тәгалә өйрәтте дуга. Бу дуганы мөминнәр ятларга тиеш, бу дуганы еш кылырга тиешләр. Бу дуга Фуркан сүрәсенең 74-нче аятында килә. Аллаһ Тәгалә Гибадур Рахман, Рахманның куллары турында сөйләгәндә, аларның сыйфатлары турында сөйләгәндә аңлата. Алар гаиләнең төзек булуына тырышалар. Һәм аңлыйлар, үзләренең көче бер кашанда җитмәс. Гаилә төзек булыр өчен. Кеше күпме тырышмасын, аның көче юк. Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Көч-куәт Аллаһ кулында гына, Аллаһта гына. Күпме генә тырышма, я Аллаһ Тәгалә бирмәсә, ул булмаячак. Ләкин шуңар менә бу мөминнәр, менә бу изге кешеләр әйтәләр: Раббана, Раббыбыз безнең. Раббана дип эндәшәләр Аллаһ Тәгаләгә, чөнки аңлатырга телиләр. Ул безне бар итте, ул безне яхшы белә, ул безгә ризык биреп тора. Шуңар Аллаһума дип эндәшмиләр, Раббана дип эндәшәләр. Раббылыгын, Раббылык сыйфаты белән. Хаб лана мин азваҗина. Безгә мин азваҗина ва зурриятина куррата аъюн. И Раббыбыз, безгә изге хатыннар ва яхшы балалар бир. Аларның сиңа итәгать иткәннәрен күреп, күзләребез ва күңелләребез шатланырлык, куанырлык булсын. Һәм безне тәкъва мөминнәргә имам кыл. Алар дин эшләрендә безгә иярсеннәр. Ягъни монда Аллаһ Тәгалә куша, хәтта менә шундый дуга кылырга. Ягъни кешеләр дуга кылырга тиешләр дә, сәбәпләр эшләргә тиешләр. Гаилә нык калсын өчен. Һәм менә бу дуга кылалар, ягъни Фуркан сүрәсенең 74-нче аят ул: Ятлагыз, белегез ул дуганы, еш кылыгыз, гаиләләребез нык булсын. И Раббыбыз, безгә изге хатыннар ва яхшы балалар бир. Бу дуганы кылырга кирәк, хатының булса да, ирең булса да, балаларың булса да, Аллаһ Тәгалә төзәтер бу дуга сәбәпле. И Раббыбыз, безгә изге хатыннар ва яхшы балалар бир, аларның сиңа итәгать иткәннәрен күреп, күзләребез ва күңелләребез шатланырлык, куанырлык булсын. Һәм безне үзебез өчен дә сорыйбыз бу дугада: тәкъва мөминнәргә имам кыл, ягъни тәкъва мөминнәргә үрнәк кыл. Әгәр дә без тәкъва мөминнәргә үрнәк булсак, без дә үзебез тәкъвалы булабыз. Шуңар Аллаһ Тәгалә әйтә: тәкъвалы гына булыгыз дими, бәлки тәкъвалы мөминнәргә үрнәк булыгыз ди. Алар дин эшләрендә безгә иярсеннәр, күрсеннәр, безнең кебек эшләсеннәр. Шулай итеп кылыгыз ди. Субханаллаһ.